Исәнмесез диеп сүз башлыймын. Танышулар шулай башлана. Гафиятуллина Наилә, мин Зөбәрҗәт дигән бакчадан. Мин Казан шәһәренең иң зур районнарының берсе Идел буе районының 140-нчы балалар бакчасыннан. Мин Казан шәһәренең иң зур районнарының берсе Идел буе районының 140-нчы балалар бакчасыннан. Без гаиләдә энем Булат белән 2 бала үсәбез. Әнигем Рәмзилә, әтигем Ринат, бабамның исеме Нақып, карт бабам Матыулла исемле булган. Карт бабамның әтисе Хамидулла, бабасы Гафиятулла була. Сугышта үлгән бабаларым турында мин әти сөйләгәннәрдән ишетеп беләм. Әтиемә бабай назы эләкми, 2 бабай да яу кырында ятып калган. Матыулла бабам автоматчы булган. Туы Калуга шәһәрен азат итүдә катнашкан. Ул хәбәрсез югала. Сугыш беткәч, аның хәрби медальонын Могилев өлкәсеннән табалар. Мин Казанда туган. Әтием Алексеевск районы Биләр җирлеге, Югары Татар Майнысы авылыннан. Нәсел башы да шуннан башлана. Алексеевск районы Татарстанда археологик истәлекләргә иң бай район булып тора. Хуҗалар тава итәгендә урнашкан легендаларга бай изге шишмәгә дә халык күп килә. Сәләт яшьләр лагере да шушы районда уза. Бәхет шатлык бирүче